Безнең кәләштән кала икенче иң чибәр кызларыбызның берсе. Моны әле тагын да арта кушырып, бер сигез тапкыр кияүгә бирергә була. Авыз тулы алтын теш. Молодец. Апай җаным, исемегез ничек? Өммәгөлсем. Әпәү! Өммәгөлсем апай, без синең белән почти парлап килгәнбез, димә? Өммәгөлсем апай җаным, каян килдең? Бик ерактан, Биектаудан. Биектаудан хәтта ашарга килдеңмени монда? Ай, молодец. Ашыйдылар, все нормально. Өммәгөлсем апа, бу сезгә, бу сезгә истәлеккә. Әйе, менә хәзер Алла бирсә, Алла бирсә, безнең яшь парлар беренче бәбәй кәләс, бәбәйләрен алып кайткач, сез моны саклыйсыз, муеныгызга шпагат белән тагып куясыз. Һәм инде болар бәбәй алып кайтты, Өммәгөлсем апайның кычкыруы була, син кәләсеңне күтәрәсең дә йөгерәсең Кукмарага. Ярыймы? Без проблем все нормально. Рәхмәт бик зур. Беренче бүләкләр булды, димәк инде тостларыбызны матур итеп әйдәгез, тутырабыз бокалларыбызны, рәхәтләндереп күтәрәбез яшьләр хөрмәтенә. Әйттек менә.